Сиямсыз құдай. Сіз мен оқыл деп ойлайсыз ма әлемді сұраулар беріп отырашынандайын. Әлігі фото альбомның исемін білерге керек. За район и двор стреляю в упор. Білмеген емесе шынды екені. Олар біздің ауылдан төгілі жалып таппады. Тотар кішісі шылай ішілері. Ана башы жетместір аны. Яры меңа, чүнки мен біріншіден ютазыдан, аны бұлайда Тотарстанға бек шутла бітірмелер әйме. Таңсылы қызым дегені? Таңсылы қызым. Әйе. Таңсылы ұшқы. Файл бұлышты! Білдің, қамыны, сенің бөлегің? Никах бөлегі, той бөлегі. Біздің ғайледен емелінен ғана төгі. Лесенги майыры Болат Байрамовтан, біздің қызлардан, Таңсылу Зифа Зейнептен. Сәлем, біздің нихаят Буын Батылның шираттағы шығарылышы һәм Буын Батыл дегеш бір қонақ ешірек, бір олырақ болырға тиіш бетінде тамашашылар қойда екенін өзәрі хәл етірлер. Қазір мен сізні қонақлар білен таныштырып кетем. Менің оң яғымда танылған олып барушы, жүрші, шоумен Болат Байрамов. Қайырлы күн. Қайырлы күнер. Нешік кейфлер? Яқшы Аллаға шүкір. Шәп. Мен біле таныштырыз, Фаил бабай білен де таныштырыз. Менің сұл яғымда әлі Болат Байрамов кібігік танылмаған әмі әлі оның барысы да олда шулай олып барушы һәм шоумен Фаил бетін неме? Фаил Баязитов. Нәқізі. Нешік сенің кейфлер? Менің кейфлер икілі әлі міні? Шыласын әзірәгемен? Бір жылдан бігірек сіздің концепцияңызны бұзған бағай мен. Біріншіден мына бабайлар күлмәге кейіп келдім. Екіншіден бүтін еш буын үшін жауаплылықтың өз үстіме оларға мен әзір түгілдір, чүнки мен ол қысалардан шығып барам бағай. Мына Болаттан шағыштырған. Мына маңдай күлмәге мен Арша педагогикалетінде оқығанда шундай модада еді ол. Баядар бұл 98-ші ел. Қазірде модада ол? Айленіп қайтты мына шул тігі. Біздің бабайлар келген күлмәклер деп аталау. Қысқасы, relax. Мен аңардан қортырақ сыман тұям өзімді. Сен бұрши мұсың? Бұрши, әлбәтті. Болат сен почтаниктен. Жазғыз комментарияларда еш көріне бейту. Кимәгім шул бүге. Мен почтаниктен. Ал почтаниктен, мен почтанист келім. Мына сен телевизор қарағанда, деп отырасың ма? Йоқ. Ауыл отыра. Оңашылы барысы дайымы? Әйдегіз мен Соқалны сабай деп кем тұрымды айтады. Көрдің мәні? Қоғидаларына оңатам. Сіз тереңге кіріп кеттігіз. Мен сізге 10 сұрау берем, әйме? Әр бірі бізге ме общий ма, ғымымен ме? Бірге. Ұртақ 10 сұрау болашақ. Сіз бірге жауап беріп отырашақ сол сұрауларға. Әлігі сұраулар қотлаулы, жауабын білсеңіз, сразу айтасыз, енді білмесеңіз, сұлуқ ойларға керек боласыз сізге? Физика, химия, жоқ. Әгерде дұрыс жауапқа шықмасағыз, хеш жолы қызық жауапқа шығырға тұрышығыз енді. Әмі юмор әйбет болырға тиіш. Аңғарыңыз ма? Аяқ бұсында кесі батты. Юмор әйбет болырға тиіш. Қызық болырға тиіш. Алып келді ме? Қызық болырға тиіш. Юмор ма? Мен балалар берешекмін. Дұрыс жауап үшін. Дұрыс жауап үшін, қызық жауап үшін. Қазый. Қызықлы жауап үшін мен алып барушығына түгіл. Мен қазый да. Аңлашылды ма? Қазый. Һәм мен сізге әлі аннары бір-бірігіз турында сұрауларда берешекмін әлі. Осылада әзір болыңыз. Башлап жіберәбіз ме? Жоқ, абонешеге мұнда тұра. Міне білерсіз ақырдан, аның сірі бар. Har bir kelgan kishi kelgan сайын qoramishik kellerdi тапшыруын несе буди бутралар бір сапар көрген шекілі. Аны әзірек ашып қора керек, шоқырғанда бетінде жіберер. Кнопка шындай. Башлаймыз ма? Бірінші сұрау. Қытайда қой бір Макдональдсларда велотренажерлар қоялар. Не үшін? Әлі мен сұрауына берді не көресіз? Қарайын білмеген ема. Велотренажер. Қытайларға ма? Логика бойынша ойласам, ошағаны сразу шығарып бітірген мүмкін, әйме шылай бетке. Энергиясын. Энергия, есе телефон заряжать бұның бірінші сәбәбі, сеңа йортып ал берем бұл жауап үшін. Әмі тоғын бір сәбәбі бар әлем. Велотренажер Қытайларда Her vakit alamıyor. Yok, benim yalqolanmasınlar için, просто yalqolıqqa шықмасынlar. Ошағында да ішлеп ашады. İşlep aşağı керек. Армына шын Қытай халық мақалы бар, ішлеп аша деген. Йортып ал, давам етеміз. Ішлеп ашаларды eğlendirip. Менің фикірім, давамы бір балға кетірешек ме, яки бүтін яқ қойдарға? Алар коммунистлар. Немет коммунизм заманында өскен бала, білесің бе? Коммунистлар бүтін нәрсені ауырлық білән ішілер еді. Пішен шапқанда емес шалғы білән. Анда водолаз киімі білән кесіп шағаны. Чөнки ауырлық керек әр вақыт. Мәселер оқығанда ауыр болсын үшін. Оқығанда ауыр болса деген, орысшасы шындай мақал біләу сәрдер бізні. Тяжело в учении, легко в бою. Бірінші суғыш нәрсе бола қалса, біздің әр уақыт өтірі. Әйінде жеңілірек болашақ бізге. Біз енді
Sen de anda tanıkları bilir. Biz bir şalgı bilen teki vadalaz kiyim bilen şalgı pişen şapkan var. Bal yok muның үшін. Yok, Bu koyar, конечно, koşan tuğanı. Fikrini yem bakıyorsun ki lafına. Dürüstten de babay. Alarda da bir komünizm değil. Allah. Komünistler partisi. Менен ярар йортуп алып бердим бит дейди. Yok fikrini devam etesim kile misal şu buna eleki kişiler bitalar gel işsiz tutmuyorlar idi. Bana babayga qaytqaç deymi? Dege buna bu tunlarını mandan manda uyup koy. Nige? Все, işin bitse kiri mandan manda uyup koy. Просто тик тұрып Просто ярамайды. тик Ярамайды, тұрып тик тұрып. ярамайды. Her vaqt harakatda ishda bulara kerak. Belki benim babay Qitaydır. Tağın ne seviyorsun ki? Ayda oyla saydı. Tağ Qitay velosiped. Velosiped belki alар энергия саганнарdır ondan. Elektrik Telefon заряжать etkенler. Әйе, телефон заряжать үшін. Так. Şunu cevap başlayayım mı? Әйе. Çünkü bu variantны мен баягы ишетtirген идем енді. Қойшам. Мына ялганнарга ерек бермесләр. Менә кышкырып сөйләшеп Yok отырам. yok yok, мен аны Синең кайбер сүзләрең. Туктале, мен аны ишеттім кеше генә каяdır яра әйтергә ярамый инде ул шәһәрнең исемен хәзер Instagram. соңгы вазгыять тәйин. Әйе. Анда шыршының гирлянда сөянсын өчен велосипед куйганнар. Велосипед яндыра шыршы уты яна. Велосипед элендирән тукталар шыршы уты сүнә. Әйе. Нинди бәйрәм. Шәһәрнең исемен әйтмибез, юк юк, киде ярамый. Кыскасы, алар әйләндергән вакытта тәгәрмәчләрне кинетик энергия әйләнә электричествога һәм шулайлар телефоннарын заряжать итәләр. Һәм ябыгуда. Минем бал ярым. Тара-тара-там. Бер ярым. Бер ярым. Балтарашка. Булды сине, Синеке юк. Мен уйламаган идем, шулай булыр дип. Мен вариант бар, но Әйтмәскә Мин булдым. башкасы әйтмәскә Кирәкмә булдым. әйбер сөйләп утырасың, башыңа килгән вариантны әйтмисең. Дәвам итәрсең. Янда коммунистлар бит анда, коммунистлар. Коммунистлар. Син беләсеңме анда коммунистлар яшәгәнен? Белдем менә хәзер. Сиямс, кудагый. Сез миңа акыл дип уйлыйсызмы әллә монда сораулар биреп утырган андай? Телефоннан карап Нә бит инде миңа сорауларны әзерләп Сансияны бирәләр. хотя бы яшерып кына укыйын, как будто. Юк, Әйтәм, менә юк. мен сорыйм әле дигән булып. Окей, Google, бу оны. Икенче сорауны мин бирәм Булат сиңа гына, чөнки ул файл турында. Сиңа 4 вариант бирәчәк, син 4 вариантның дөресен сайлап алырга тиеш. Өйләнгән. Алай ук җиңел түгел. Файлның ВКонтакте битендә фотоальбомнар бар. ВКонтакте бармы ди? Синеке бар ул, ник Минеке күрәсең? бар инде, бар. Әле эшләп барып, яни булырга тикшә. Монык да бар шул башы. Синеке дә. Сине контактка теркиләр дә менә ямандыйларны вообще. Юк. Яшьләрдә, монда бит инде, ну, яшьләр инде монда файл яма ди. Һәм аның анда бер фотоальбомында 2011-2012 елларда төшкән фотографиялар бар. Ничә яшь сиңа ул вакытта? Әйтәм, 6, Сабы инде. 5, Юк, 6 яшь. алай ук түгел Юк, инде. инде ул як түгелдер инде 2011 ел 14-15 яшьләрдер инде. Ул вакытта, Әйе. 15-16. Шул елгы фотолары бар, анда ул шундый текә Тукта, гафу егет. итегез, әймен, ул 14-15 яшьлек файлны күрсәгез, сез бердә ки сабый диярлек түгел иде, ул хайван. Ул хайван. Откровение булды. Һәм анда ул шундый текә егет образында машина янында көзгегә карап та төшкән. Суперка. Әлеге фотоальбомның исемен белергә кирәк. Әлеге фотоальбомның исемен Вариантлары белергә- бирелә инде. Әйе, беренчесе. За район и двор стреляю в упор. Ул вакытта Нурминский бар иде. Нурминскийда Үзен сата бит ул. Мин аны хәтерләмим. Ишла дип уйлаган дип инде аны хәтерләмәстер. Так, беренче вариант. Көлүннән карап Туктта, Нурминскийга бәйле түгел, Нурминскийның Ну бит бит вакытта юк иде. 105-й двор дип әйтә бит ул. Анда башка әйбер. Икенче вариант бердән-бер һәм кабатланмас. Юк инде, әйтмим үзем. Өченчесе такой, какой я есть. Не. Дүртенчесе авыл малае. Юк, беренчесе. За район и двор стреляй в упор. Да. Мен синнән сорар идем, кайсы дөрес җавап дип, син хәтерләмисең. Шул. Сиңа төшкәндер. Искә төште. Дөрес җавапмы? Юк, такой какой я есть, наверное. Әйе, такой, какой я есть. Бит инде, шулай иде. Шундый тыйнакана. Мен осы 2 бал берегез миңа. Белмәгән идем сен шундый икәнен. Юк, бу фотографиялар һәм менә альбомга беренче исем менә ныграк туры килер иде, менә үзгәртергә кирәктер миңа. Монда алайса бәлки Я реакциясынан карадым инде. Рөхсәтме монда куйга кайбер фотоларны, видеоларны? Какой я есть. Әлбәттә, минем карасым килә Аеруча башлады. көзгегә карап төшкән фотографияңны. Ул Баулы районы муртазада. Такой, какой я есть, обидно сенә да ак футбол есть. Күлмәк белән булырга тиеш, басып торырга тиеш. Такой, какой я есть. Бар анда бар мәктәп фотографиялары. Искиткеч Мин ВКонтактен текә күптән оныткан идем инде. Юк, син аны алып барасың? Юк. Синең анда кемдер алып бара? Хәзерге вакытта. Әйе. Теге бик сирәк очракта гына керәм. Дәвам итәбез. Айда. Бал юк. Юк, кирәк Өченче түгел. сорау, монысы икегезгә дә.
Чикаго штатында 19 ғасырда сүт продуктларын жетіштіру һәм сатуны үзәкләштерү өчен, ягъни монополия ясар өчен, Аль Капоне мәҗбүри рәвештә сөтнең куллану срогы тәмамлануны кертә. Шундый канун кертә. Һәр кеше сөт җитештергәндә аның срогын язырга тиеш дигән закон. Һәм ни өчен кертә ул аны? Монополияга ирешер өчен. Ул үзе шуның белән шөгыльләнә. Ничек ярдәм итә аңа менә бу срокны билгеләү? Ничек инде реализация шәп бара, теге табыш китерә күбрәк. Срогы чыкты булды. Хопа! Ну юк, башкалар да бар бит, нәкъ шуның белән шөгыльләнә торган. Аңа ышаныч шарта. Бу каралы бу дөрестән дә шуны сит сата бит әле дип. Халык ышана башлый моңа. Кызык җавап, бер бал дөрес түгел. Каралы дип. Бер бал булдымы? Бер бал. Бәлки ул аларның срогы чыккан сөтләрне 300 баядан сатып алып, алардан катык я башка. Алар безнең авылдан түгел, Аль Капоне. Татар кешесе шулай эшләре. Ана башы җитмәстер аны. Теге ашытып, газ өстендә кайнатып, шилектәйме? Анасын теге иремчек ясап. Катык кыйммәтрәк чыгар. Юк. Кызык түгелме? Биринде бераз гына бар. Яртыны гына бирәм диде. Ярты. Демәк, бу син сорауың башланды бу әйтеп, син ахырда икән башын оныттым инде дөрес әйткәндә сорауың. Шул. Мондый сорау Берәм игъанәчеләр, әлеге игъанәчеләр. Мөмкин булса, менә шушында 2 планшет алып бирегез әле. Америка уңайдалар иде, сорау залда торган булса. Ярар. Без моны җиткеребез җитәкчелеккә. Чикаго шәһәренең Аль Капоне шөгыльләнә. Беләбез ма физик икәнен. Аның бизнеслары бик күп була инде. Шуларның берсе ул сөт җитештерген. Беренче ишетә. Бәлки ул аның шәхси проблемасы булгандыр, ул ачыган сөт ичеп караган булгандыр, бер-ике катышына күрә. Ну, кызык җавап, әмма юк. Кызык, конечно, монетка Аль Капоне. Балайда ярты. Ага, миннән бабасы булган дип бит. Мин бармак күрсәтсәгез дә күләм, мин көлгәнгә генә реагировать итеп утырмагыз. Икене күрсәт ана. Бер бал. Әйтегез дөрес җавапка килеп карыйгыз. Без дөрес юлдамыз бу момент. Тукта юк. Нигә ул куйган сөтләргә нигә срок куйган? Демәк, срок. Моңарча алай срогын кую булмаган инде. Һәм бер мәне куя башлаганнар. Сатучылар моңа махсус маркировка куюны закон. Чөнки башкаларның аның кадәр күләм сөтне саклау мөмкинчелеге булмагандыр, димәк. Аның булган. Суыткычлар дисеңме? Зур суыткычлар. Зур суыткычлар алган. Атаңчы суыткычларда җитештергәнеме? Менә башкаларның мөмкинлеге булмау юлыннан китәләр, әмма суыткычларга бәйле түгел. Так, әйдә шул яктан барып карыйк әле булар. Башкаларның андый мөмкинлеге булмаган. Маркировка кую мөмкинлеге булмаганмы? Сөт саклау. Маркировка кую мөмкинлеге булмаган. Моны станоклары булган инде. Менә махсус станоклар үзе алган да һәм шуңа закон чыгарган. Менә бит. Шул бетте. Таратам. Бер бал. Без кайдыр тирәннән әллә нәрсә. Әллә нәрсә үзенә түгел. Менә нинди акыллы кешеләр, сез ничек тирән кызыклы уйлыйсыз? Мин сезгә гади сораулар биреп торам. Шәһәр белән теге аралашам, сөйләшәм, шуңа белән. Шулай дип уйлаган идем инде. Дәвам итәбезме? Юк. Чай тайм. Юкмы сездә? Так, киләсе сорау. Ни өчен чыршыны шарлар белән бизиләр? Эшмаклар белән бизәмәгәнгә дип теге. Чөнки элек шарлар, мин бит беләм аның тарихын. Идәле сөйләмә. Әле дөрес җавап. Сөйли башлады сезгә. Бүлдермим. Элек бит инде гомумән, андый мөмкинчелек булмаган. Син Петр Первый хәтлеме аңарчымы? Аннан соңмы? 1800-нче еллар. Аның җизнәсе сөйләгән. Әтигә. Шуннан килеп икән бу. Элек андый мөмкинчелек булмаган бит инде шарлар. Мөмкинчелек дигән сүз юк татар телендә. Мөмкинлек. Әйтә дәвам. Ярый миңа, чөнки мен беренчедән ютаздан, аны булай да Татарстанга бик чатлап бетермәйләр әйе. Минем хатын Мишәр. Шуңа күрә нәсте. Әйдә. Җизиңдә сөйләгән. Нәрсә дип сөйләгән? Дама. Кистереп утыра мине. Нәрсә дип сөйләгән? Мөмкинчелекләр булмаган, әйме һәм алар инде карны тәгәрәткәннәр дә менә шулай. Уңайлы бит инде каршы ул. Тәгәрәттең. Хоп, Шыршыйда булса. Куймаганнар иде шыршы. Ну элек гафу итегез, иде дә суык булган, тәрәзә янына куйсаң, ул тәрәзә яныннан үреп тора. Шулай. Бер бал бирерлек итте. Әлбәттә, не кар миңа бик ошады. Урамда шулай белгәннәр мәсәлән. Яхшы бит. Чөнки кар атышканнар. Ул электән булган инде. Ул гомумән үсеп утырган шыршыга кемдер ялгыш кар белән эләккән, 10 чөй прикольно бит. Тагын берне бирәм сиңа. Тагын бер бал.
Хам шуннан кеткен енді. Юк бит, юк. Неге шарлар ілгендер? Әйе. Неге шор формасында ул менә ул. Неге куяннар да өлелер иде бит. Әйдәгез үлә карап. Неге шарымыз жер шары бит шар формасында. Өйткені бүтін жер шарында да яңа елді қаршы алалар. Әйдәгіз бізде шылай иттіріп. Теория заговоры, бір бал. Шар формасында болған. Мұнысы бір. Екіншіден ой шар формасында. Түнне де теге. Құяш та шар электричествоны сөйлегендер де үйде де болып тұрсын. Шар бит ол идеал форма. Аны бит ясауды орыншке санар деген элек аны ярый хәзер. Элек миңа калса ни шунча койнар махсус биялей белән шулай төргәннәр дә. Әйдәгез, элек андый шорлар булмаган инде, уенчык шорлар. Башка ибрилгәннәр. Шишкалар булганнар элек. Башка ибрилгәннәр, шорга охшаган нәрсә? Менә сезгә шуны белергә. Туп! Deydi. Futbolçular bizde bitindi futbol. Bırın zamanlardan oyunu bilgenler Rəseydə. Belki. Futbol tu bilgenler. Россия шигиннән генә ни тигезең дә? Әзрәк чыгыз, нишәп Россия дип кенә алырсың? Biz Ул Россия дип әйтмәгән иде. Мин Россия дигән бер сүз әйтмә. Biz patriotlар. Biz patriotlар әлбәттә. Biz беренче чиратта Россия турында, республикабыз, милләтебез турында уйлыйбыз. Кыймак, белен, менә Италияда пицца билгәннәр, ризыклар билгәннәр, ризыклар, пряниклар, алар да булган. Мандариннар, апельсин. Менә сез дөрес якка киттегез. Алма. Менә. Алмага барып җиттек менә бит. Молодец. Bizde bir kış günü alma yok, şuna biz o temaya varamıyoruz. Etire gerek. Bizden ilde gene olma, sayda başkalar. Кыскасы, хәзер аңлатам нәрсәгә алма. Ничәнчедер елларга кадәр, 1860 елларга кадәр алма элә торган булганнар Чыршыга. Bizde түгел инде, bizde alma булмаган. Ну Краснодарда бәлки булгандыр инде. Бездә түгел, әйе. Бездә булганнан кин чөнки элек гәҗиткә төреп базга җигә калган. Гәҗит булмаган. Карале. Миңа карыгыз. Әмма риваятләргә ышансак, кайсыдыр бер елны алма уңышы начар була. Булмый алма. Кайдасың бу ни дилдә? Ну әйдәгез Германия дип уйлыйк. Аларның беләсеңме нигә алмаларын начар? Чөнки бит алма бит ул менә бер елны бирә, бер елны бирмәй. Бунда бөтенесе шул туры килгән агачлар бер ел бирә торган, бер ел бирмәй торган. Бөтенесе бер ел. Әйе. Шуңа бер елны шәп була, короче, бер елны вообще юк. Һәм Германиядә пыяла өрдерүче кешеләр, стеклодув, тәкъдим итәләр, әйдәгез пыяланы шулай шар формасында ясыйбыз һәм үләбез дип. Менә шуны алып куйганнар инде. Бүтән алма элмәгәннәр инде шуннан соң. Кызык бу. Элвис Преслини беләсез бит инде, рок-н-ролл патшасы дип йөртәләр аны. Һәм үзе үлгәннән соң озак еллар аукционда аның шәхси әйберләрен саталар. Машинасын гитарасын. Әле дә сатуны дәвам итәр. Иң кыйммәткә сатылган әйбере, мәсәлән, аның ак костюмы павлиннар төшерелгән, $300,000 саталар ул костюмны. Сатылган әйберләр арасында Библиясы да була, аның шәхси китапханәгә билеты да була. Кыскасы бик күп әйбер. Әмма шул аукционда бер әйбер була. Һәм ул әйберне сатканда шундый бер акция була. Берне алсаң 1830 ничә тирәсе $. Носки. Ә набор белән алсаң $18,000. Нәрсә булыр? Трусик или носки? Парик. Юк, парик кимәгән ул. Күзлек, аны күзлеге дә булган бит. Юк. Яки струна, гитара струналары. Косметическасындагы булган әйберләр, щеткалар. Юк. Беренчедән алсаң инде 18. Менә струна дигәннән син әзрәк кенә юк. Гитаралармы? Юк, гитаралар. Гитаралар ременнәре бәлки. Струна сүзен. Пластинка. Юк. Бәлки теге менә мондый пластмасска бар, гитарада уйный торган. Корай медиатор. Медиатор түгел. Юк, медиатор. Булмаса меңгә бик кыйбатка сатнар. Шу бишинде. Аның бүтән әйберен дә кыйбатка сатканнар. Аның белән теш арасын чистарткан булгандыр. Зубочистка. Анда кутышкы зур бәяләр. Юк, не хас струна була, шәйлә, музыкаль инструмент янда. Музыкаль инструмент янда түгел. Юк, струна. Юк, струна. Әйдә, сез бик якын килдегез. Набор дигәндә мин теге образны әйттем инде. Анда наборга җыймаганнар инде аларны бер төкләп. Менә зур подсказка булды. Фотография, наклейка. Анда билгеле кешеләрнең бит инде бүтән әйберен саталар. Нәрсәсен сатып була, бүтән әйберен саталар. Кискән торнаган. Кайша? Юк инде. Маникюр өчен Тырнак түгел. Нәрсәне сатып? Тишләренме? Тишләрде үргәч талмасы. Юк. Ужас. Чәчен. Әйе. Бер түгін саталар $1800. Әйе. Файын нишәп син Элвис Пресли уйлыйсың? Менә шулай. Кит моннан.
Аның Аны алдап сатырға болай жеңді. Білесізбі нешік аны қояндыраның шешін жиып барға керек болған бет енді өлгеннен соң қырып алмағандар бет Ойнады бір парикмахер болған. парикмахер жиып бара тұрған болған алдан ук міне шой шамалаған енді Всякий случай өзімнен ал жиып Может, бәлкім парикмахер өтіргендер. Бәлки. Бұл да мені бір қапшық шеш жиылды бұл. Мен мұның білен, мені бағаларыма, анықларыма оны сотсам шеші жетешек. Мен енді ұнттым қойсаңыз дұрыс жауап берді әлі. Сен бете ме? 2 балл берем. Сен струнадан шешке қарар нешек екен, е? Қойын шықты нешке. Сен нешке, струна нешке бейтінді шоңа шеш. Жоқ, мен еткеш бүтін нәрсесін дегеш, оңалау едім дейді. Тұрнақ енді қазір түшілері. Бір артында шыны қадыр қолы күштер. Құлақларын тек есеп. Рахмет. Құлақлары екеу. Нәрсесі бір ау? Елвис Преслиның. Давам етеміз. Бұрыны. Давам етеміз, дейдегіз. Енді бұрын жоқ е. Үйінде шоңа бір балтағын. Yok. Қазір бұл сұрауны мен берем фойлегіне оңлауынша ол Булат турында. Нейді? Альбом. Білуіңше Булатның 3 қызы бар. Аха. Хам қазір мен сеңа 4 есім айтам. Қойсы Булатның қызы түгіл, сен шуны білерге тиіш. Бір ғалымен қызлардан? Шынлап. Деп ойлы көрмейді. Не? Бұлай по сути как бы. Айда. Зейнеп, Алсу, Зифа, Таңсұлу. Зейнеп бар. Таңсұлу қызым. Таңсұлу қызым деген Таңсұлы қызым. Айы. Таңсұлышқа. Тоқта сен бош иіп отырмайын, сен меңа бір вариант айт. Психологик тест. Бір вариант айт. Жоқ. Кімдер болды? Таңсұлу, Таңсұлу Зифа, бар. Алсу, Зейнеп. Зейнеп бар. Алсу. Алсу шиклендірі. Қойсын сөйлесің енді. Қойса шиклендірмей. Зейнеп ешсексіз. Таңсұлу шулай жоқ. Зифа білен Алсу арасында сөйлер Әйе. айтайын сеңа. Зифа нұқматыр болады. Бәлки біз Зифа деп құшабыз. Лейсен қаралы. Кім деп құшабыз? Білмейм дейінді Алсу деп құшайық. Білмейм бәлки. Зифа дейбіз. Наверное, қойсы? Алсу ортығырақтыр. Дұрыс. Молодец. Ну, Алсу ойырылып та тұрайын деп, бұл исімдер арасында. Зифа, Зейнеп, Таңсұлу, Алсу. Алсу бар біздің көрші қыз ол. Алсу ортық ғади яңғырай. Ләкин тарихын бары бір өлтірмейлер. Бәлки нешіктір мәселе. Ай. Дұрыс жауап, 1 балл. Тоқтағыз қайдар елға шабыз. Ақырысы біз дұрыс жауапларға 2 шар бар. Но бұл бекшеңе сұрау өтіп етінде. Яра. ВКонтактедағы фотоальбом сатулашмайм. исімі түгіл Чөнки мен кетінде. Марат Еролиннің шаңшан барадым, шаңа көрә сатулашмайм. Айтагыз. Не нәрсе? Кімдір қорап келген екен. Жаңылданна. Давам етеміз. Қой бір елдерде қорбызны шоқмақлы формада өстірелер. Не үшін? Маркетинг? Жоқ. Тиеп ұзатырға түгі, жоқ. Тиеп шетелге ұзатырға жайларақ болсын үшін. Әйе, 1 балл, давам етеміз. Шылай ме? Әйе. Тегер әмесіне және? Жер- Шында ма қой сейілді? Шеткен жоқ. Японияда. Японияда түгел елім сеймек. Хотя сенің не шешін самурайларға жағын. Ойой! Мен жеңіл самбет қара кереге семесім анада. Қара кере түгел ол. Сипоку деп атала. Асан дұрыс етмеді. Сипоку, по-моему, кім онда Сипоку ясады? Давам етеміз. Жер жүзінде ең көп ташлана тұрған шөп нәрсе? Пакет? Жоқ, сигарет. Әйе. Әзірек ойламайсың да енді. Шындық жауап. Мен жауап білем, просто Сен айтымы. сөзіні бияққа қорап айт, әзірек ойламайсың да бияқ қорап айттырға түйісеміз. 1 балл дұрыс жауап айттың бе? Яғни бит ойларға келіп тұру үшін яғни барасың машинаға ашылар деп ең оғаш жұмыс шыққан еді. Терезеден өтіп. Кімдер артынан шештіріп жүреді жеме қара. Ол тәмәкі тарта главный. Әкем ана шештіреді дейсің міне. Сонда ясада енді машинада жиып барып қайтқан штуканнан соң. Мына шындай әдеплі кіші болған үшін 1 балл берем. Көрдің ме? Әлі мен галстук киіп келмедім. Жоқ, менде келіші бұтырайын бет әлі, некменен айтасың сырасы. Әкемдер балконын наме, шылар балконына тарта, оста балконына соң жиып. Аны балконында бар аның банкасы, но просто мына бұлай. Жиштырсын да. Тұраланда трикодан майкадан. Аны балконына ремонт көрмеген бір қашанда. Ол ташлы асқашет. Крутой. Бек келешем. Тәмәкіні шүпке санап та тұрмайлар шыңа көре. Отсаң да бұла енесі. Жиштыралар бейті. Ятмай бейті. Ал елік атқан болса, бір қоя көрініп. Бәлкім оларлар ие.
Яра біз мек юмористический тапшырық. Айы. Алай мен конфет қағаз edip etmek şeyim шындыр сен кәнді. Ну, сен дұрыс жауабын айттың. Афу. Күн бағышты Шой бұлайынды. Бір бал. Күн бағышы бөді. Тағын бір сұрау берейін мен сізге? Қалдым мен зарым. Бар әлі бар. 1893 жылда Америкада бокс чемпионаты була. Ул вакытта бокс әле профессиональ спорт буларак үсешкә ирешмәгән, ягъни кагыйдәләр түгел, билгеле түгел. Койсы тура алмыйча озаклап ята, шунысы җиңелде инде. Менә кыскасы бер шундый кагыйдә була инде. Һәм шул Мәрткә киткән. Шул чемпионатта 4 судьяның 3-се ярыш тәмамланганчы ук кайтып китәләр өйләренә. Ни өчен? Чөнки тегеләр до конца сугышалар ныклап. Менә шуны түгәрәкләп бетер, шу җавабыңны. Чөнки тегеләрнең берсе дә мәрткә китә алмый. Узак сугышалар, берсе дә җир алмый. Шуңа күрә тегеләр кайтып җитәләр. Тегесе аңлый ала бит инде кем ялган. Понятно же, нигәндә 4 кеше. Баллар очколар бирәсе булмагач. Кыскасы бу ярыш кичке 9-дан 2нче көннең иртәнге 4-нә кадәр Мөрәтен бер сутка бар. сузыла. Бер сутка. Бер тәүлек. Тәүлектә 24 сәгать. Ну, бара инде икенче якка пешкәч тәүлек була инде. Бер ничек булмасын менә 31 декабрь. Бездә Татарларда 31 декабрь. Йокыдан уяндым, тәүлек 31 декабрь әйе. Менә пилмән менә пешердең сәгать 12-12 артыда. Инде бит инде сәгать 12-не суккач. Узган елгы пилмән бит, буламы? Һә? Менә әйтеп кара, узган елгы пилмән түгел диген. Салатада узган елгы. Үзеңдә. Ну Син җавапны бердең ишеме? Гаен моны син хәл итәсең. Син сөйләштереп утырасыз, мин нәрсә кигәнемне уныттым инде. Мин аңа 2 балл бирәм, бу дөрес җавап. Бу бик авыр сорау булды бу. Искиткеч бер бал. Каян таптыңыз мондай авыр сорау? Минем моның белән инде бер генә сорау калган иде, әмма тагын берне бирәм инде. Әйдә, беттәме? Без кайтабы? Менә бер 5 сорау тагын бирәсе, кызыгыш. Кызыгыш без җибешәбез әле тагын бер. Запастагы бер сораумны бирәм инде мин сезгә ярар. Бу Маратик Салават абый ишенгәле. Сезгә бирәм инде. Кеше организмында регенерацияга сәләтле орган. Регенерация. Мин беләм аны. Әйдә. Беләсеңме ни? Беләнче беләсем инде. Ник шундый акыллы булып килдең син монда? Әйтте инде. Син ишетмәдең. Әйдә уйлап Беләм кара. мин аны. Ишеттең ишин син аны. 2 авалар. Әйдә икенчесен әйт әле. Юк. Тегесе кискәч үшеп чыкмый. Алсаң берәү генә икән. Әйдә. Берәү. Әйт әле. Берсе бавыр, берсе тырнак. Шеш. Тырнак органы. Әлбәттә. Бауыр дөрес җавап. Бер бал. Юк әйтте. Бирәбез аны, бирәбез. Беренче әйтте, ул беренче әйтте. Кычкырып әйтмәде. Мин аңа җавап бирергә. Монда бит. Әле тагын бер сорау. Әйдә инде тагын берне. 1941 елның 22 июнендә нинди вакыйга булган? Менә нисеман? Хатын сыман как будто теге бар бит. Бәйрәмнең кызган чагында гына әйдә китте кайта. Әйе, битте. Тукталып атмын әле. Монда әле второй чыкмады бит. Әйе. Юк, кайтарга кирәк. Монда булды, әйдә. Бар инде минем бер запастагы Менә, сорауым. Бар. Бусы уже не Монсы теге. Elvingration иде, конечно, ну. Бусы теге нидән? Үзәк юк трейд бер нәрсә. Бар инде әйдә. Әйдәгез. Әйдә. Шундый бер генетик авыру бар, бик сирәк очрый торган. Анальгезия дип атала. Нинди авыру бу, ничек уйлыйсыз? Анальгезияны беләсезме сез икән? Аналгетиклар. Аналгетик нишли? Нитә? Авыртуны баса. Син укытучымы әллә? Юк инде, мин просто логически гына әйтәм. Син элекке тормышында укытучы булгансың шикелле шайтып аңлатып утырасың. Менә мин кеше фикерләргә әйе, шундай рифайга. Срончыгы әле. Авыру сирәк Шундый шундай. авыру бар. Әйе, бу авыртуны сизми торган. Ягъни, әйе, аларның алар балаларны карыйлар, әтәнләре бер җирен бермәдем икән, итмәдем икән, чөнки ул Җыламый, просто баланы тиген җыпар. Җыламыйш бу? Нәрсә булды? И ул сизми шиндер шәрәхәт аларга. Әйе, авыртуны сизмиләр, гадәттә андый кешеләр озак яшәми, кызганыч. Моны 30-да бетермәгән инде. Юк, тагын бер сорау бар әле. Тагын бер сорау бар әле. Менә минем тагын бер сорауым килеп бар әле менә монда минем. Мин аны ике сорауда уйладым, рәсми нәрсә, как будто аның иптәш кызы куядыр имтиханда унтыра биология. И булганга язган сорауларны безгә укып бара. Медицинский да, медицинский да. Әйе, бауыр, анальгетиклар группасы. Пока иптәш кызың яхшы бара. Мин авыруның исемен төгәл исемен оныттым, шуңа күрә Яндекска кирип карадым. Вот, миңа беркем дә җибәрмәде аны, борчылмагыз.
Әмма мен соңғы сұрауны берсін үшін. Балалары текшелеген. Әйе, балаларын текшерге керек. Барам бит, хамма. Һәм соңғы сұрау біздің жеңушіге генә булачак. Кім көп бал жиған, шуңа гына бирәм соңғы сұрауны. Һәм әгәр дә ул дөрес җавапны әйтсә, Ул кеше мин, гүзәл. Сиңа карап торам инде. Һәм ул дөрес җавап бирсә, аңа бүләк була. Булмаса, бирмәсә. Бүләксез әмма җиңүче исем белән кайтып китә инде. Күрәсеңме? Җиңүче исем белән. Димәк, безнең фойл 2нче урында, лаеклы 2нче урын. Вице-чемпион. Котлыйбыз. Һәм 1нче урында безнең Булат Байрамов. Афәрин. Хәзер синең җитди миссия соңгы сорауга дөрес җавап бирергә тиешсең. Әзерме? Карасыңмы, син мен беләм, син беләчәксең. Дөрес җавап бирсәң, сиңа бүләк була. Дөрес җавап бирмәсәң дә син барбер җиңүче булып кайтып китәсең бер шума. Моны бүләк итәрме? Мен инде белдемме мен? Кит. Дөрес җавапны белдең. Керек. Дөрес җавапны белдеңме? Юк. Җиңсәң шулмы ди бүләк? Әйе. Шуна. Тапшыруны карап килгән кеше шулай дип аптырап карап утырмый инде. Син карап килмәсең, шуңа күрә белмисең. Яра. Миңа бүләге кызык. Сорау. Советлар Союзында ишек алларын җыештыручыларның йоклап тормасыннар өчен эш вакытында бер үзгәреш кертәләр аларның эшенә. Нинди үзгәреш? Төнне йокламасыннар өчен. Юк инде эш вакытында ялкауланып йоклап басып тормасыннар өчен. Yo, мен бит син шәһәр баласымы? Авылныкы. Безнең авылда андай бер юк, мен теге белмим шәһәрдәгеләрне. Мен монысына чынлап бер җавап та белмим. Белә. Сабын кисәләр. Әйе. Шкыралмы? Әйе. Сиберкен сабын кисәләр. Нишләү? Ну кыска булганда аңа тоянып булмый бит инде уңайсыз. Кыскарталар. Әйе. Кыскарталар тоянып тормасын өчен эшләгәндә. Менә. Дөрес җавап бирдең инде син. Бүләкне син ал әле. Кизгә бүлеп җибәргән инде ул бүләкне. Бу не бүләк шунда? Әйе. Шулай торлагач инде. Димәк, безнең 6,5 балл белән фоил 2нче урынга лаек булды. Афәрин фоил. Һәм 1нче урынга һәм безнең искиткеч бүләгебезгә лаек дип табылды. 9,5 балл белән Булат Байрамов. Ну финальный сорауга җавап белмәдем инде, барыбер. Белдең. Фаил булышты. Белдең. Һәм менә синең бүләгең. Рәхмәт дип әйтәләр. Шулаймы? Әйе. Кемгә? Миңа. Рәхмәт. Дәүс. Аларны син үстерәсең. Шакырысын рәхмәт. Карале. Аны кибеттә үстерәләр. Кашан өйләндең әле син? Быелны бит. Әйе. Мен аңа туй бүләге дисем менә. Шундый яхшы егет без аңа белән күпме хезмәттәшлек иттек. Сез әле белмичә чакыргансыз икән. Әйе. Без безне күптән беләбез инде. Шуңа күрә фаил. Очраклыклар юк. Никах бүләге, туй бүләге. Безнең гаиләдән я миннән генә түгел. Менә Лисән Гимаева, Булат Байрамовтан, безнең кызлардан, Таңсылу Зифа, Зәйнәптән. Яме мотор яшәгез әйе. Без моны саклап мат Тигез яшәгез әйе. үстерербез. Исем биргә кирәк. Исем бирәбез. Әлбәттә. Булат. Булат исемле. Мәсәлән, иртән син Булатка су сиптең менә. Булатка. Булатка инде, Булат. Үтиләгенә күрмә Булатны, яме? Юк, бу Булат мәңге яшәр. Отчет җибәреп торырсың. Әйе. Ул чәчәк атар микән? Булатмы? Булат чәчәк Менә атар моны тиеш. чәчәкләрне кабул ит инде. Шундый җирән, матур чәчәкләр. Компьютер каршына куйсаң, ул анда бөтен начар энергияны алачак. Булат улымнан яхшы энергия биреп тора. Әйе, тирәккә яхшы энергия тарата. Көнне шуның белән башлар. Әйе, шуны. Булаттан. Менә шушындый искиткеч, матур, ягымлы нотада Boom Battle'ның әлеге чыгарылышын тәмамлыйк. Рәхмәт. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Нинди дә булса файдалы мәгълүмат алдыгызмы үзегезгә? Диет, Әлбәттә. Әзрәк. велосипед, Менә бит. Аль Капоне, Ага. карбыз, Бауыр. Менә. Димәк, яңа мәгълүмат белән, яхшы кайф белән, шундый гармонияда чыгып китәчәксез безнең студиядан. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, сезнең белән бик кызык булды. Сау булыгыз. Саулыгыз. Пока.